Кыскача август айында һәм бүгенге көнгә кадәр булган оператив происшествиялар буенча 3 август көнне 15:48-дә Яңа Әлем авылы Кирова 10 адресы буенча Мунча яна дип хәбәр итә. Хуҗасы Нургалиев Данис Гилфатович 85 елга янгын нәтиҗәсендә 12 квадрат метрда мунча яна. Янгынның сәбәбе мунча пешенең янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килмәү. 26 август көнне 14:12-дә Түке авылы Ленина 41 адресы буенча пешен рулоннары яна дип хәбәр итә. Янгын нәтиҗәсендә 80 рулон пешен барлык 50 квадрат метр площадьта яна. Янгынның сәбәбе неосторожное обращение с огнем. Коткарылып калыналар янәшәдә булган өй, 2 сарай һәм мунча. 31 август көнне төнге 3:21-дә Актаныш авылы Центральный 68 адресы буенча шулай ук мунча яна дип хәбәр итә. Хуҗасы Лебедев Эдуард Михайлович 66 елга. Янгын нәтиҗәсендә 6 квадрат метрда мунча пеше янында стеналар һәм перекрытие яна. Янгынның сәбәбе шулай ук мунча пешенең янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килмәү. Кичә 6 сентябрь көнне 14:36-да Актаныш районы Таң хуҗалыгы басуында Агрос комбайны яна дип хәбәр итә. Янәшәдә трактор емкость белән дежур иткән булуына карамастан кызганычка каршы комбайнны саклап калып булмый. Яңгын нәтиҗәсендә 2009 елга Агрос комбайны яна, сәбәбе неисправность узлов и механизмов комбайна. Предположительно, май системасындагы шланг ярылып, майның кызган выхлопной системасына эләгүе. Безопасность тәэмин итү буенча мероприятиелар буенча 13 сентябрь көнне сайлаулар көнендә барлык избирательный участокларда безнең хезмәткәрләр дежурство алып барачаклар һәм инде әйтәсем килә авыл башкалары сезгә Татарстан Республикасы министрлар кабинеты карары нигезендә һәрбер избирательный участокта генераторлар булырга тиеш. Шушы генераторларның булуын тәэмин итүегезне сорар идем. Әйтәсезләрем тәмамланмакчы.